Шулпан, интервьюларыгызның берсендә сез әйтәсез үзегезне мин усал дип, турысын әйтергә яратам, ялагайланырга яратмыйм дип. Бу сүзләр хакмы? Дөрес, бу сүзләр дөрес. Нинди очракта сезгә менә бу усаллык ярдәм итә, нинди очракта ул сезгә комачаулый? Чөнки миңа калса, гел ярдәмен әйтеп тормыйдыр әлеге характер. Инде кайчан комачаулый дигәннән, бүтән кеше туры әйткәнне яратып бетерми, әлбәттә. Мин үземне тыярга ничектер тырышам, әлбәттә, әйтмәскә тырышам. Менә шулай булып туганмын, характер шундый, мин әйтмичә барыбер булдыра алмыйм, кайчан булса да әйтәм мин аны. Шуңа күрә мине чыннан да бик күп күрә алмаучылар да бардыр. Русча әйткәндә бик высокомерный диючеләр дә бар. Инде чыннан да миңа якын кеше икән, мин үземнең якын кешем өчен бүтән әйберне дә эшләргә әзер. Соңгы әйберемне, соңгы бездә әйтәләр, ыштанымны салып булса да бирергә әзер мин анда. Менә үзем шундый. Ят булган кешеләргә, күңелгә ашамаган кешеләргә әлбәттә. Димәк, сез усал, ләкин явыз әшәке түгел. Дөрес, менә шулай дөрес булыр. Чөнки бу тормышта бит усаллыксыз шулай ук булмый. Булмый. Җибегән булсаң, өстеннән чыгып йөреп китәләр.